19-нчы йөз ахырында төзелә. Айбаш авылында көтелгән вакыйга. Монда 1864 елда салынган борынгы мәчетне төзекләндерергә керешәчәкләр. Бу хөрмәттән халыкның куанычын мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин да уртаклашты. Иншалла озакламый бәлки киләсе елда монда очрашырга насыйп булсын. Рамазан айыннан соң иншалла курбаннар башка җирдә булса да, иншалла догада булыйк. Рамазан бәйрәмебезне иншалла монда укырга насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бу мәчет республикада иң борынгылардан реставрация эшләре Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау буенча дәүләт комитеты тарафыннан башкарылачак. В этом году мы разбираем мечеть по бревнышкам. Быел без мәчетне сүтәбез, һәр беренесенә тамга салып чыгачакбыз. Аларны махсус технология буенча эшкәртәбез, яңартабыз. Чирегәннәре булса, аны яңага алыштырачакбыз. Көзгә мәчетне күтәрергә җыенабыз. Мы их полностью заменим на обновленный. Татарстанның мәдәни мирас корылмаларын яңарту программасы буенча республика бюджетыннан быел әлеге мәчет өчен 4 миллион 800 мең акча бүленгән. Аны реставрация проектын төзүгә тотачаклар. Гомумән алганда яңарту өчен 50 миллионлап акча кирәк булачак. Яртысы хәйриячеләр ярдәме белән җыелган. Районның предприятиеләре булышлыгына өмет итәләр. Шулай ук махсус счет ачылачак. Һәр кемнең изге эшкә өлеш кертү мөмкинлеге була. Менә хәзрәтебез дә әйтеп китте, мөфтиебез дә мәчет салдырган, мәчетне тоткан кеше җәннәткә керер дип, шуңа күрә безнең дә җәннәткә керәсе килә. Булыр Алла бирсә. Мәчетнең ремонтланганын бик көтәбез. Мәчет кирәк, менә карбан гаетләр җитә. Ремонт барган вакытта авыл халкына намаз укырга икенче бер җирдә мөмкинлек булдырабыз ди район башлыгы. Башланган эш беткән эш диләр, узакка сузмаска ниятлиләр. Исәп инде бу мәчетне 2нче елга хәтле төзеп бетергә. Төзеп бетергә түгел инде, восстановить итәргә. Халык та бик борчыла инде. Узган ел ноябрь айында көчле җилдән соң мәчетнең манарасы менә шулай җиргә килеп төшкән. Ул бүген дә шулай кадалган килеш тора. Аумасын дип аны ныгытып куйганнар. Мәчет манарасы булмаса да әлегә кадәр эшли. Авыл халкы монда намазга җыела. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин һәм башка кунаклар да монда намаз укыды. Изге эшнең уңышлы тәмамлануы өчен дуга кылдылар. Шулай ук гыйбадәт йортын төзекләндерүнең үзенчәлекләре турында эшлекле сөйләшү булды. Әгәр дә ремонт эшләрен алып баручы компания иртәгәдән без эш башлыйбыз дип әйтәләр икән, шул көннән без мәчетнең эшләвен туктатып, вакытлыча туктатып, бүтән бинага күчеп намазларыбызны дәвам итәргә телибез. Республикада бүген агачтан борынгы һәйкәлләрне торгызу тәҗрибәсе бар. Балык бистәсенең Олы Елга авылында яңартылды. Бүген Кукмара районының Мәшкәрә авылында төзекләндерелә. Фәйрүзә Мәҗитова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.